30 ел, 30 ел инде. Шактый вакыт узган. Оешканда без дә яшьрәк идек. Кирәкме, юкмы дип әле төп фикердә бар, но килә бара менә хәзер аңладык. Кирәк икән. Төрле тормышның төрле якларыннан кирәк. Чөнки безнең татарлыгыбызны дөньяга таратырга, үзебезне бераз гына горур тотырга. Ул конгресс, димәк, конгресс булгач, без бар дигән сүз. Ә инде музыкант буларак әйтергә кирәк, бөтен оешкан әйберләр менә хәзер алар оештырган, конгресс оештырган дип әйтергә була. Музыкасыз. Алар үзләре дә әйтә. Музыка ул матурлый дөньяны. Коры ипи өстенә бал, май яккан кебек була. Үзебез дә сизеп торабыз. Алар безгә ничек карый, мөнәсәбәтләре бик күркәм, бик безгә бик. Кыскасы, конгресс кирәк әйбер ул. Һәм мин әйтер идем, һичшиксез 30 ел, 50 ел булсын, булсын мәңге. Миңа калса, мин бик канәгать аларның эшләре белән. Менә болай яшәп килсәләр, менә болай эшләсәләр, безгә, музыкантларга, язучыларга, халыкка әллә ни эшләп булмый. Чөнки дөнья матур, дөнья аны болай керсәң дә, болай керсәң дә, дөньяның матурлыгы менә шунда без бергә булуыбыз. Ул халыкны бездер теге берләштерә. Шуңа күрә мин әйтер идем, мин скрипкада уйнаганда конгресс турында уйламыйм. Но скрипканы туктаткач, кайвакытта мин әйтәм, урамда тынычлык, театрыбыз яши, зритель йөри, тамашачы тутыра залны. Шуңа күрә безгә тагын нәрсә кирәк? Менә хәзер ишеттек, яңа театр салалар. Без канәгать, тагын да матуррак була икән бу дөнья. Менә шундый җыр.